Рахмет. Келесі жырны бірінші тапқыр бұл тәуге башқарылуы. Аны Зарина Вилданова жырлай, Зарина Химит сәхнәгә. Һәм бұл біздің шынды эксперимент. Аның сөздерін буа қызы Зульфия Бләмина язды. Шуңа қарасам Зульфия жыр деп атайбыз. Берегіз тауға жырлайынға. Бар ма анда тауға? Давай. Хайырлы күннәр, кичләр, Казан! Хәзер җырлап җибәрәбез. Шәһәрдә мин үз кеше түгел, яшем менә монда каңгырып. Ятта әйтми мине бу таш кала, минем турда утыра кайгырып. Ташниларлар сулышымны кыса, тынлык сорый күңел касасы. Сәгатьләренә күзе ярми, юаптым вакытның бәясен. Меңләгән аваз, йөзгән тавышлар, әмма тынны кыса ялгызлык. Шикләндерә ясаган һәр адым, көтеп тора сыман явызлык. Бу шәһәрдә мин үз кеше түгел, йөримен шунда каңгырып. Ятта әйтми мине бу таш кала, минем өчен тора кайгырып. Бу шәһәрдә мин үз кеше түгел, күкрәк түтәрергә һава юк. Күңлем иркен дала таләп итә, җансызлыктан инде күптән тук. Меңләгән аваз, йөзгән тавышлар, әмма тынлык кылса ялгызлык. Ятта әйтмә мине башкала, көтеп тора сыман явызлык. Меңләгән аваз, йөзгән тавышлар, әмма тынлык кылса ялгызлык. Сәгатьләренә күзе ярми, юакты вакытның бәясен. Бу шәһәрдә мин үз кеше түгел, бу шәһәрдә мин үз кеше түгел, бу шәһәрдә мин үз кеше түгел. Рәхмәт бик зур, рәхмәт Рәдиф. Җырла.